Бүгін ертеден үк башкала халкын бер сорау борчыдым. Шәһәрне нинди туман каплады? Көз җитү билгесеме бу? Берәр нәрсә янамы? Фаразлар төрле иде. Җитмәсә янган ис төшкертте. Күпләрнең күзләре яшьләнде. Мин бик иртә торам. И вот шайтыр балконга чыкканым, бүтән җирләрне карап бетердем. Мәйтәм, каян килә икән бу ис инде? Аптырадым. Мен уйлыйм, бер җирдә может урман тирәсе җанмый микән дип, шуннан төтеннәп утырмый микән дип уйлыйм. Урманнар җана дигән, может шуны шаукымы тия торганда. Аны транспорттан да күп чыга выхлопной газлар. Экология министрлыгында дистәләгән мөрәҗәгать алдык диләр. Нәтиҗәдә Казанның берничә урынына күчмә лабораторияләр килде. Белгечләр һава үрнәкләре алып, аларга анализ ясый. Зарарлы матдәләр ачыкланмый. Куе сөрем томанының сәбәбе Мари урманнары яну диләр. 31 августа на территории Республики Мари-Эл 31 август көнне Мари-Эл Республикасында зур янгынны сүндерделәр. Анда ул Түбән Новгород өлкәсеннән күчкән иде. Бүген җил көнбатыштан исә шуңа да төтен һәм янган ис күрше төбәкләрдән килгән дип фаразлыйбыз. Aşağılarına apaz avunlara köşütte oldudan bastı. Oltayalar hikmet nindiler iskilip tıra. Татарстанлылар төшергән фото һәм видеолар белән интернет тулды. Төшкә таба сөрем томаны Казанга якын урнашкан районнарга, Питрәш, Лаеш, Арчага кадәр барып җитте. Гидрометеорология үзәгендә дә сөремне күрше төбәкләрдәге урман янгыннары белән бәйләп аңлаталар. Бу Ульяновск өлкәсе, Чувашия һәм Мордовия. Роспотребнадзор белгечләре дә һава үрнәкләрен алган. Безгә зарарлы матдәләр күрсәткече нормадан артмаган дип белдерделәр. Шулай да үзеңне саклау өчен урамда озак йөрмәскә киңәш итәләр. Бүлмәдә кондиционер булса, күбрәк аны кулланыгыз, тәрәзәләрне ачырга тырышмагыз. Машинада булганда тәрәзәләрне ябу һәм кондиционерларны һава әйләнеш режимында куегыз. Физик күнегүләрне киметергә тырышыгыз. Ачык һавада спорт һәм физик эш белән кулланмагыз. Использование во время пребывания на открытом воздухе средств защиты органов дыхания. Әйберләр яну нәтиҗәсендә төтен белән агуланмас өчен саф һавада азрак йөрергә, битлек кияргә киңәш ителә. Бина эчендәге өслекләрне юеш чүпрәк белән сөртергә кирәк. Шулай ук күбрәк сыйыклык эчү шарт. Хәл начарланган очракта табибка мөрәҗәгать итегез. Татарстанда да хәзер янгын чыгу куркынычы 4 класслы, ягъни югары булып санала. Республикада урманнарга керү тыелган. Чикләүне тагын 3 атнага азайттылар. Урманнарда чүп-чар, бигрәк тә пыяла, тәмәке төпчекләрен, шырпы, янучан матдәләр сеңдерелгән әйберләрне ташлау катгый тыела. Бу кагыйдәләрне бозган өчен 30 мең сумга кадәр штраф каралган. Илгиз Шәкүров, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.